Бу коточкыч кадрлар бүген бүтән интернетны шаулатты. Җимерелеп барган абзарда үлгән бозаулар ята. Алар янында исәннәре йөри. Видеоның авторы бу хәлләр Бөектау районының Юртыш авылындагы Правда хуҗалыгында дип яза. Түбәләр шулай ук ишелгән, диварлар җимерек. Тирә-якка карагач, интернетта таралган видео чыннан да биредә төшерелгән дип әйтергә мөмкин. Кадрларда үлгән бозаулар менә бу урында ята иде. Әмма хәзер алар инде юк. Бүген ферманы тикшерергә Россельхознадзор инспекторлары килде. Алар нәрсәне ачыклый, бу соңрак билгеле булачак. Әмма шунысы хәзер үк аңлашыла. Фермада санитар таләпләр үтәлми, хайваннарны карамыйлар. Сыерлар арык, ябык, азып какытлык монда. Былтыргы җәй әйбәт булу сәбәпле дә пишән бик аз күләмдә әзерләнгән, анда сыйфаты юк. Бозаулар берсе дә бир кабат ителми. Стеналар пычрак, юш. Правда хуҗалыгында хәзер 300-гә якын баш терлек бар. Шуларның 80-е савым сыеры. Нигә алар шундый шартларда асрала? Без хуҗалык җитәкчесе белән даралаштык. Ул интернеттагы видеоны монтаж дип атады. Үлгән терлекләр буенча белмибез, андай терлекләр юк. Ну, сездә төшерелгән дип языла. Анда төшерелгән дип ниткәннәрдер, аны халык теләсә ничек нитергән может. Без аны чагыштырып караган видеосында андый нәрсә килми бит анда. Ниләр пролетлар буенча, печәннәр буенча, состояниесе буенча. Юк, мондый гына фотомонтаж гынадыр ул, дип уйлыйбыз без аны. Тирә-як пычрак, хайваннар ябык. Кайберләрендә менә шундый күз авыруы бар. Җирдә сөякләр ята. Без төшергән бу кадрлар фотомонтаж түгел инде. Бу фермага 2018 елда ябылу куркынычы янаган булган. Сыерларда лейкоз да табыла. Хәзер монда 24 кеше эшли. Россельхознадзор белдерүенчә, аларга инде 2 ай хезмәт хакы түләнми. Әллә камерадан, әллә хуҗаларыннан куркып, эшчеләр моны кире кага. Түлиләр нинди сүзү түгел. Интернетта чыккан бу видео белән Бөектау районы прокуратурасы да кызыксынган. Бөектау районы прокуратурасы белән интернетта чыгарылган видео буенча тикшерү башланды. Бу тикшерүне без Россельхознадзор идарәсе белән бергә алып барабыз. Бүгенге көндә ферма территориясын инде тикшереп чыктылар. Тикшерүдән соң нинди чаралар күреләчәге хәл ителәчәк. Авыру терлекләрнең язмышы хәзер кыл өстендә. Россельхознадзор ферма хуҗасына бәйләмәләрен тәртипкә китерү өчен 3 ай вакыт бирде. Аңа 20 мең сум штраф таяный. Әмма мондагы хәлләрне бәяләсәң, хайваннарны кыерсыту матдәсе буенча җинаять эше ачылмас дип тә әйтеп булмый. Бөектау районыннан Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.